Әлбәттә мин. Менікі де болғалай. Егер кіші едің. Сен өзің. Барай тегіндерай. Қар вағыдалай айта башласаң сен, а? Менің әдім ұя қыла башласың. Шатлапты алашында. Менің иқтибары жоқ. Матырым үзгәрәм. Менің ұят. Халал жифтім білән бик оңдымды бейтесі келе. Мен сені ератам дедім. Жері матур, жері güzel, тек оны қадірләп сірлерін ашқына, дәрт толы күнімін, барсында білерге, көрерге ашқына. Yurtta kim hoca? Түрлі әйтімлер бар. Хатын қыз мойын ирбаш дейлер бет енді. Ләкин мойын да баш мие ярдәмендә эшли. Әмма дә ләкин озакы фикерне уртак. Әлбәттә үзенә шахсан үзенә килгәндә мин аның һәр фикре белән килеш. Үз фикремне әйтәм, үзе теләгәнчә нәтиҗәсен карар кыла. Нәтиҗәсен үзе ясый, карар кыла. Kim tezrek jina? Zerlene. Әлбәттә мин. Мен ұзақ жиынам енді, меңа бизенерге керек, шешлеріне ясарға, күрмеклеріне үтіклерге, анықында, менекінде балаларына қында. Искә төшермә. Мин гомумән сынга каларга яратмый торган кеше. Миңа бер сәгать алдан килеп басу ул зур бәхет. Kimning xatiri начар? Булгалый. Минеке начаррактыр. Менеке дә булгалый. Жыр сүзләренә килгәндә, минем Алина жыр сүзләрен кичкенәдән аның һәр сорауга аның жыр белән җавабы бар иде. Менә мин шуны әйтәсе килә. Һәр вакыт без аның белән йөргән вакыттан ук инде әтияни әйтә торган иде. Ул гел җырлап йөри дип һәм нинди генә сорау бирсәң дә Алина җырлап җавап бирергә сәләтле иде. Аның һәр бер сорауга җырда булган сүзләр белән җавабы бар. Ул булай гына түгел, ниндидер үзе көйләп кенә түгел. Шулай. Бигрәк хисле кеше булганмы икән мин? Егер кеше идең. Ал инде менә мин кайда куйган әйберемне онытам кайчагында. Әйтәм, язып куярга кирәк. Блокнот аерым алып барырга кирәк дип, барыбер алынып бармый ул, онытыла. Я баланың әйберсен бер кая куям, мин шуннан онытам. Булгалы инде. Гаиләдә kim күбрәк акча эшли? Азат инде укны көтә. Мин узын турыдан мин эшлим дип әйтеп отырам. Ират бит инде ул элек-электән йортка азык алып кайтучы дип әйтик инде. Менә табучы һәм әлеге җаваплылыкны мин үземдә тоямы дип җавап бирәм. Менә шушы. Ул баш. Шуңа күрә шулай. Рәхмәт. Иде бу сүзләр бик күп кайта дип бактамый малай. Төшер булды инде булды. Шушы акчаны kim күбрәк туздыра? Мин бер инде. Минем нәрсә дәсе фикер. Күбрәк тота дип. Мин инде миңа хатын кыз буларак тырнак ясатырга, инде барыбер матурлыкны саклыйсы килә, без бит матурлыкны яратабыз. Яратар бит алар күзләр белән ярата, шуңа күрә матур буласы килә. Ризыклар алабыз инде, тәмле әйберләр пешерәбез, шулай бит киемнәр алабыз. Менә шуңа күбрәк акча китә инде. Яратларга аларга әллә ни күп кирәк түгел. Гаиләдә хатын кыз эшләсә, ул шәхсән аныкы гына инде ул. Ират эшләсә, әлбәттә бит гаиләдәге шулай булырга тиештәдер инде ул. Аңа каршы барырга ярамый. Әлбәттә хатын кызның үз кызыксынуларына тота торган, шундый үзе эшләп тапкан, җанын җылыта торган акчасы булырга тиеш. Бик дөрес, бик матур сүзләр. Менә истә калдыр бу сүзләрне. Һәр вакыт әйтә башласаң син, а? Менә бу җавапла башлыйсың. Иде kim күбрәк сөйли? Азат, син инде бу. Минем уйлавымча Алина, чөнки ул көн сайын өйдә. Мин бит иртән эшкә китәм дә кич кайтам.
Ул Алинда өйдә булгачлыктан шутлап чыгарсаң 24 саатта ул барыбер миннән күбрәк сөйли булып чыга. Мин ни өчен син дидем, чөнки Азат безнең гел телефонда. Һәр вакыт телефонда, телефоннан сөйләшә башласа, ул икенче этажларны әйләнеп, аска хәтле 1-3-4 тапкыр әйләнеп чыга. Мине белән сөйләшмәскә дә мөмкин, ләкин телефоннан тыр аттырагына инде. Шуңа күрә син. Гомумән, без йөри башлаганда да ул бик күп сөйләшә иде. Мин аның хәтта нәрсә сөйләгәнен аңламый да калайдым. Әйе дип баш селкидем. Хәзер инде әкрен генә ылыгая барган саен сүзлеге кими башлады бугай. Кем күбрәк интернетта утыра? Бу инде мин өйдә утырганга шулай дип уйлыйсың инде син. Ну, әйдә үз җавабын әйтеп бир, аннан мин үз җавабын әйтермен җаным. Азат күбрәк утыра дип уйлыйм. Ул инде студиядан кайткач эштән инде. Гел телефонда. Азатка әйдә ашарга чык дип бер 10 тапкыр гына әйтәмдер. Әйдә ашарга, ул ишетми мине. Гел. Менә беләле шуны. Мин аны күптән әйтергә хыялланам инде. Менә бит, Венера сез безнең шәхси психолог табылдыгыз. Бик күп шалтыратулар, язулар, мин аларның телефонлыгын сүндереп куям, чөнки әлеге әйберләр минем теге әйтәсе килгән фикеремне бүлдерсәләр, илһамны качырсалар, кире илһамландырырга авыр. Кайткачтын әлеге хәл мингә керешәм мин. Алинәгә әлбәттә әлеге хәл ошамый, чөнки миңа игътибар юк. Алинә үзенә игътибар җитеп бетми. Мин булай да теге балалар белән булгач, үзгәрәм. Яхшы булыр, я. Балалар белән бит ул башкача аралашасың. Ират кеше белән, яраткан кеше белән башкача. Җитди карар кабул иткәндә сезнең гаиләдә соңгы сүзне кем әйтә? Әлеге сорауга инде җавап бирдек дип әйтсәк тә дөрес булыр. Кем баш шул хәл итә бездә? Яхшы. Уртак фикер, азак җавап миннән. Иртән кем беренче уяна? Миңа торырга бик авыр. Мин соң яттамдыр инде. Минем көндәлек режим ул менә шул әйтәм бит, мин көндез йоклыйм. Йөрсәм дә мин йоклап йөрим. Төнлә мин йөрим ябалаксыман. Менә шундый гадәтем бар. Начар гадәт, бик авыр әйбер ул. Динебез, шариятыбыз таләп иткәнчә ишекнең йозагын бикләп кую һәм иртән һәммәсен уятып, ишекләрне ачып узау ул минем вазифам. Ләкин шулай да мин иртән тора алмасам да мин ашарга әзерләп Азатка Киләсез һәр вакыт җаваплы инде Алина бирде безнең киләсе сорауга. Иртәнге ашны кем әзерли дигән безнең фитрәс. Шулаймы? Юк. Ялгыш. Кем ашарга күбрәк ярата? Мин. Яратам. Алина. Син. Ашарга мин дә яратам. Алина, әйдә җаным, җавап бир әле. Син дип әйттек бит. Тәмле ашарга барыбыз да ярата инде. Мин экспериментлар ясарга яратам ашарга пешергәндә, анысын пешереп карыйм, интернеттан карыйм, булай әйтәм, тегеләй әйтәм. Азат минем ризыкларны алып кайтучы гына. Алина бик тәмле пешерә, безгә килгән кунаклар алдарга бирмәс. Бик уйлаттан бик талантлы. Мин хатын белән, хәләл җифтем белән бик уңдым дип әйтәсе килә, аңа рәхмәт әйтәсем килә. Тәмле ашатырга да ярата ул. Кем савыт саба юа? Мин. Өйдә миндә юам инде гел юым түгел. Алинәгә ярдәм итәм. Ул бернинди теге алдап әйтү түгел, сирәк, әмма ләкин Алинаның күңелен күрер өчен шулай бергә ашарга ризык пешергәлибез, ягай вакытны үзем пешергәнем, ләкин соңгырада сирәк. Сирәк. Ә мин бергә эшләргә яратам инде барыбер. Бергә эшләгән ничектер күңеллерәк. Һәм җиңелдә үтеп китә ул. Кем кире? Прямо дибез. Мин дә булгалыйм. Мин идеаль дип әйтмим үземне бер кайчанда. Минем дә кире якларым килеп чыга, Азатныкы да. Тәңгәл сорауга җавап итеп шуны әйтәсе килә, кичкенәдән минем һәр фикергә дип әйтәм, үз җавабым бар иде. Һәр фикергә үз җавабым бар һәм ул миңа кирәк тәңгәл аргументлар белән аңлату. Шушы аргументлар булса, син мине ышандырасың. Әгәр бу аргументлар булмаса, мин ышанмыйм. Менә бу моңлы дип кенә әйтү миңа бик аз. Миңа аргументлар избатларга кирәк.
Кайсы кыз беренче булып гашык булды? Мен. Азат, сен ничек дип уйлыйсың? Азат күтәрел табылды. Мин дип тә уйлыйм. Чөнки Менә бит мин үземә дә кызыкланып киттем. Алина беренче булып, бәлки Алина җаным, әйдә җавап бир әле, син аннарсың, мин тыңлыйм. Мин бер күрүдә гашык була торган кеше. Мин теге кыз кеше бит инде Үзәлләштерә. әйе, үзенә ошаганракны эзли, акыллы егет эзли һәм мин бик удачно попался дип әйтмәсен инде. Попался. Әлбәттә, ризык белән дә, хатын-кыз әле үз тәрбиясе белән, тормышка карашы белән, Иратның әйткән сүзләреннән көлә белә торган хатын-кыз кирәк бит инде Иратка. Барыбер бу шулай. Моны ничек кенә әйтсәң дә, һәрбер хатын-кызга теге әлеге егетне үзенә китәсе килсә, аның шаяруларыннан көлүче, аның шаяруларын аңлаучы кеше кирәк, әйткән сүзләрен кулак салып белүче кыз Алина булды. Кем беренче булып мәхәббәт аңлатты? Мин аңлаттым Азатка. Азат минди. Азат белән талгын бию бийдек без бит. Әйе. Романтик кичә, талгын бию. Шунда мин аңа беренче тапкыр мин сине яратам дидем. Һәм Азат шаккатты. Берсен әйткән, ничек алай була ул, ничек менә бер күрүдә гашык булышылай була икән. Теге мин яратам дигән сүз үзеннән үзе атылып чыга икән. Алина үзенә гашык итә белә. Бик тиз мин үзенә гашык итте ул Алина. Мин аны бер күрдән үк Алинага мин дөресен әйткәндә гашыкмын, әмма ләкин әлеге әйберне авыздан әйтү минем өчен бик иркә үскән бала булмаганлыккадыр. Төпләп уйлап әйткән. Әйе, әлеге әйбергә миңа әле җитлегергә кирәк иде. Кем беренче булып әтия нигезгә мөнәсәбәтләрегез турында сөйләде? Миндер. Барыбер кыз кеше беренчерәк булып сөйлидер инде ул. Мин әлегә әйттем. Яни, нәрсә әйткәнен мин хәтерләмим. Анысын хәтерләмим. Фотосын күрсәттем бугай. Матур егет диде бу. Хәтеремдә шул гына калган. Менә нәрсә әйткәнен хәтерләмим. Менә күңелемдә зур үкенечем, минем әбием Алинамны күрә алмады дигән генә бер бар. Әбием күрә алмый калды, таныштырасы бик киләдер. Алинаны да минем әбине бик ярата дигән дип уйлыйм. Балагызга, иң беренче балагызга исемне кем кушты? Мин дип уйлыйм. Син Оксин. Мин дип уйлыйм, чөнки миңа Азалина исемне куштык без. Азалина килеп чыга, Азат һәм Алинаны бергә кушсаң, Азалина. Ни өчен бу исемне сайладык? Чөнки миңа бу исемне псевдоним итеп алырга кушканнар иде. Мин килешмәдем, чөнки инде мин хәзер Алина Кәримова буларак мәйтәм, мине яхшырак беләләр. Шуңа күрә мин Алина Кәримова булып калам. Ә менә кызым туса, Алла бирсә, Азалина исемне кушармын дидем. Һәм Азат моның белән килеште. Бик Алина исем. Әйе. Әтиең кем дисәләр, Азат Алина Азалина. Кем ешрак үпкәли? Мин сиңа әйтәм әле. Башта мин диде бит әйме? Башта мин диде, аннан соң гына миңа әйтергә булды. Азат үпкәли. Азат үпкәләсә, ул бер кайчанда беренче булып килмәй. Мин үзем гаепле булмасам да, үзем гаепле булсам да беренче киләм. Аның янәшәсенә кино караганда шунда килеп утырып сырпаланган да булам, ләкин ул мораль тегендә дип әйтеп тә куярга мөмкин шунда. Нәрсә киләсең монда дип шундай бер нәрсә әйтеп куя. Ә мин үпкәләсәм дә тиз оныта торган кеше. Бер көн булырга мөмкин, ярты көн булырга мөмкин. Бер кызы балам да мин каты иттереп кенә чыгарам да бөтен ачуымны. Һәм инде безнең соңгы сорау. Кем ешрак яратам дигән сүзне әйтә? Мин инде. Әйтәм бит, мин романтик булгачтан инде ул сүзне жәлләмим. Менә көнгә ничә тапкыр әйтәсең? Әстәгъмә көнгә үк түгел инде. Көнгә бер буламсың? Көнгә юк. 2 көнгә бер булырга мөмкин. Ансында йокларга ятыр алдыннан. Сүз белән Иратка бик килешми торгандыр дип уйлыйм мин. Нишләптер? Әмма ләкин хатын-кыз колак белән ярата. Шулай да ул әйтеп куя минем җавапка.
яратам деп әйтеп қояшында, сүйіп та қуып Әйне қарасың, Құшақлап та алашында. Әйне қарасың. Өзіміздің яңа ғасыр каналына, өзіміздің шексіз зор рахметлерімізді жеткізесіз келе. Әлбәттә, иминлік, саулық, мол бәрәкәт тұрмышта яшауыңызды тілейбіз. Ғұмырлік дуслар тілейбіз. Чиста намус белән рәхәтләнеп яшәргә насип булсын. Менә шул бәрәкәт. Амин. Рәхмәт килүегезгә. Рәхмәт.